Исәнмесез, хөрмәтле тыңлаучыларым. Татар дөньясында танылган шоумен белән сөйләшеп тордым. Ул бүгенге көндә яңа тенденция, мода барлыкка килгән әйтте. Яшь егетләр хатыннарын Африка иленнән алып кайтырга хыялланалар һәм моны эшлиләр дә диде ул. Ышанмадым. Әле яңа гына Пермь өлкәсенең Сидяш авылыннан Марат белән языштым. Аның хатыны Африкадан. Бүгенгесе көндә ир авылда яши, хатыны Зимбиядә. Ерак Африка иленнән сәлам видеолары җибәреп тора. Мин сине яратам, Марат. Я тебя люблю. I love you. Мин Маратка берничә сорау юлладым, ул җавап та бирде. Исәнмесез, сорауларыгызны алдым. Хәзер инде хатыным белән танышу тарихын сөйләп бетәм. Без аның белән контактта таныштык, ләкин бу танышу сайты түгел. Мин аның аккаунтына ялгыштан гына килеп чыктым. Таныштык, сөйләштек һәм мин аны авылыма кунакка чакырдым. Кечкенә вакыттан кара тәнле хатын алырга хыялланган идем. Ләкин танышуны икенче телрәк итеп күзалга китергән идем. Америкага чыгып китеп, эш буенча шуна танышырмын дип уйлаган идем. Ләкин Россиядә таныштык, хатыным Африкадан. Марат үзе 5 вакыт намазын укучы мөселман, әти-әнисе, шулай ук авылдашлар бу мәхәббәткә каршы килмәделәр микән? Әти-әни аны бик яхшы каршы алды. Алар бер-берсен беренче көннән үк яраттылар. Менә авылдашларымның реакциялары төрле булды. Начар сүзләр әйткән кешеләр дә булды. Ләкин күбрәге мине поддерживать итте. Кент үзе бик тырыш кыз булып чыга. Бер эштән дә куркып тормый. Утынын да кисә, бакча эшләрендә дә булыша. Әйдәгез берничә видеоны карыйк. Давай. Садись, поехали. Садиться? Да. У нас поломка. Протекает масло. Как начинается не знаю. Что говоришь? Как начинать не очень знаю. Ручной газ. Декомпрессор. Стартер. Хатыныма алда бик ошады. Беренче килгән вакытны кыш иде, яңа елга килде ул безгә. Яңа елны бергә каршы алдык. Мин аучы булгач, минем мылтыкларым бар, аны урманга алып барып, мылтыктан атыштырдым. Ул снега хотта йөрде. Җәй көнне бергә печән чаптык. Аңа бик кызык булды. Африка илләрендә бит печән чапмыйлар. Звонтып караң тышыңда. Звонттыгызмы? А? Түсінгән икәнме? Здесь тоже. Юкмы анда? Да, есть другой. Да, я и другой. How are you? How are you? Fine. You? Me too. Марат хатынын авыл тормышы белән таныштыра, хәтта кычыткан белән дә чабып карый. Это кушает. Вот это кушает, возьми. Что? Трава. Да. Ну, возьми и попробуй. Вот это. Да. Да. Чё? Крапива. Крапива. Чё, больно? О, да
Марат хатынын ислам диненә әлегә күндерә алмаган, ләкин өметен изми. Хатыным үз динендә калды. Бу безнең ислам диненә каршы түгел. Иудейларны һәм христианнарны мөселманнарга хатын итеп алырга ярый. Мараттан күреп инде башка авылдашлары да Африкадан хатын алып кайтырга хыяллана. Африканку надо? Какую? Кудряшка. Косички, кудрян. Молоденькую хочу. Лет от 18 до 20. Нет, до 25. Но мне старухи не нравятся. Ну, африканка, да? Да, Обязательно? обязательно. Шоколадку. Төрле расалар, милләтләр арасында булган никахлар турында мин шоумен Тамада Гамил Нурдан сораштырдым. Аның фикерен тыңлыйк. Без демократик җәмгыятьтә эшлибез, кешеләрнең мәхәббәткән, сайлап алырга хукукы бар. Кызлардан битәр Африкалы яки Азиялы егетләргә кияүгә чыгучы кызлар күбрәк. Менә шул яктан чит ил кызларына өйләнүчеләр азрак очрый. Сез үзегез еш алып барасызмы монда никахларны, туйларны? Мин рус һәм инглиз телендә эшләүче кеше буларак, мондый чараларга юш чакыралар. Ләкин шусын искәртергә кирәк. Гадәттә гаилә партнеры Африкадан яки Азия илләреннән булса, бу Европа илләре түгел. Алар шактый фәкыйрь илләр, шуңа күрә алар туй ясамыйлар гадәттә. Бик сирәк генә туй ясый, никахны да шыпыртканы ясыйлар. Мин моны аңлыйм, чөнки күз тимәсен дигән бер әйбер бар. Икенчедән, кайбер кешеләр бу вазгыятны бик үк аңлап бетерә алмыйлар, чөнки монда расалар белән расалар кушыла. Шуңа күрә алар бәйрәмнәрен уздырсалар да сиздермәскә тырышалар, бик шыпырт кына уза. Алар гаилә корганда туйлар халыкка күрсәтеп публич. Хәзергесе вакытта яңа тенденция китте, татар егетләре Африка кызларына өйләнә. Сез үзегез мондай очракларны күп беләсезме? Бу күп түгел, бу тенденция түгел, искәрмә, ләкин без демократик җәмгыятьтә эшлибез, кешеләрнең мәхәббәткән, сайлап алырга хукукы бар. Кызлардан битәр Африкалы яки Азиялы егетләргә кияүгә чыгучы кызлар күбрәк. Менә шул яктан чит ил кызларына өйләнүчеләр азрак очрый. Сез үзегез еш алып барасызмы монда никахларны, туйларны? Мин рус һәм инглиз телендә эшләүче кеше буларак, мондый чараларга юш чакыралар. Ләкин шусын искәртергә кирәк. Гадәттә гаилә партнеры Африкадан яки Азия илләреннән булса, бу Европа илләре түгел. Алар шактый фәкыйрь илләр, шуңа күрә алар туй ясамыйлар гадәттә. Бик сирәк генә туй ясый, никахны да шыпыртканы ясыйлар. Мин моны аңлыйм, чөнки күз тимәсен дигән бер әйбер бар. Икенчедән, кайбер кешеләр бу вазгыятны бик үк аңлап бетерә алмыйлар, чөнки монда расалар белән расалар кушыла. Мәхәббәт, бәхетле тормыш рекламага мохтаҗ түгел, әгәр дә гашыйк булганнар икән, әгәр дә шикләр, ятлар җәмгыять тарафыннан ниндидер бер караңгы караш сизәләр икән, үзләренең мөнәсәбәтләрен чыгарып салмасыннар, никахларын да, туйларын да шыпыртканы оештырсыннар. Балаларына карата ниндидер бер усал кешеләр тарафыннан нәфрәт, читләштерү сизсәләр, бүтән илне сайласалар да була. Һәм чынбарлыкта да шулай. Менә мин белгән парлар, Африкалы татар парлары күбесе Казанда яшәмиләр инде. Алар Мәскәүдән дә ерагракка киттеләр, хәтта Төркияне кулай күрәләр. Чөнки ул, ни дисәң дә, Төркия демократик җәмгыятьтә күбрәк яшәгән ил. Европа илләрен, Америка, Канадага аеруча бик яратып китеп, шунда яшиләр. Бөтен дөнья аларның кулында, күз каршында үз язмышларын үзләре сайласыннар. Әлегә Маратның хатыны Африкадан төрле видеолар җибәреп тора, ә Марат аны интернетта үз блогына элеп тора. Смотрите, какие волосы у нас со сестры. Смотрите. Сестра, что я? Африканский. Афро. Это типичный африканский волос вообще. Кудряшки такие и как
Как дерево. Хатынны укыткан өчен ул үз илендә 2-3 ел эшләргә тиеш. Шуңа ул хәзер кайтып китте. Алга таба кышын Африкада яшәргә, җәен Россиядә авылда яшәргә уйлыйбыз. Безнең хатын белән танышуга 2 ел үтте инде. Шуның ярты елын без бергә яшәдек. Хәзер ул Африкада булгач, мин Россиядә булгач, бик авыр, сагынабыз бер-беребезне. 2021 елны җәйгедә мин китәм аның янына. Ләкин мин барам самолетта түгел, автостоп белән шу күп илләрне үтә. Ансын үзегез сез күрә аласыз. Мин блог алып барачакмын путешествие турында Инстаграмда һәм Ютубта. Мин төрле раса, төрле милләт вәкилләре арасындагы никахлар турында үземнең тыңлаучылардан сораштым. Әйдәгез хатын-кызларыбызның фикерләрен тыңлыйк. Мин үзем катнашчыларга бик тискәре мөнәсәбәттә. Чөнки татар милләтемне яратам, телемне яратам, динимне яратам һәм мин бик тә милләтпәрвәр. Шуңа күрә әле үз милләтең генә түгел, минем фикеремчә үзеңнең якташыңга, хәтта ки менә үзеңнең авылдашыңа кияүгә чыксаң, анда бигрәк тә яхшы. Чөнки гырыф-гадәтләр бер үк татар халкы булсак та, гырыф-гадәтләр дә төрле авылда аерыла ул. Бер якны кул бер төслерәк, бер-береңне аңлауы җайлырактыр дип уйлыйм. Минем шундый фикерем. Ничек килешәсең инде андай бергә? Беренчедән, татар кешесе үзенең милләтен югалта дигән сүз бит инде бу. Үзебездә начар булса да үзебездән кешеләр табып булмыймыни, кызлар табып булмыймыни. Әйе, кызлар арасында хәзер төрлесе бар хәзер. Егетләр юньле кызлар табармын дип куркып та өйләнмичә торганнар күп. Ләкин язмыш булса, насыйбы чыкса, барыбер үзенә дигән табыла бит аның. Шуңа күрә мин андый никахларга бик тискәре мөнәсәбәттә. Хәтта әле мөселман дип сикилгә киюгә чыкучылар да бар. Аларның да әле гәрчә мөселман булып калсалар да үзләренең традицияләре, үзләренең йолалары һәркайсы үзенә күтәргә тырыша. Алар арасында да аңлашылмаучылыклар килеп чыгара мөмкин. Аларның арасында да мәшһүр дөрес булмаган мөнәсәбәтләр барлыкка килергә мөмкин. Хөрмәтле тыңлаучыларым, шушы сорауны сезгә дә бирәсем килә. Әгәр дә сезнең кызыгыз, улыгыз яисә туганыгыз башка раса вәкиленә өйләнәм, яисә кияүгә чыгам дисә, сез нинди реакция күрсәтер идегез? Фикерләрегезне комментарийлар рәвешендә калдырсагыз иде. Мин сезнең белән саулашам. Минем каналга язылырга онытмагыз. Бәхетле булыгыз. Карантин биттеме? Ае, уранга сакас табора. О, наконец-то. Бар